Пайгамбербыз саллаллаху алейхи ва саллам әйтте: "Иза таваддата, иза таваддата фахллил асабига ва риджлейка." Агар тахарат Аллаһ сөймигән, кулдагы бармак араларын һәм аяқтағы бармакларның бармак араларын юдырып ал. Бармак араларын юдырып ал. Кызганышка каршы бу гына көндә күп кеше тахарат олганда бармак араларын юмы.

һәм яҡның бер өлеше булып тора. Син аяҡларыңны юғанда, аяғың шаҡытып ҡалған сөйкән, бармаҡтар араларын юҡмысың экен. Демәк, син таһаратты дөриҫ түгел. Атаһарат ул намаҙның ашҡышы. Син таһатың дөриҫ түгел, демәк синin намаҙың да дөриҫ түгел. Шуңа күра, таһарат алғанда инде, бу өлешләргә бармаҡ араларына ҡул даға белән قرأك لك يعني يبقلب يورأك لك.